Исәнмесез балалар, бүген дәресебезнең темасы кеше, җәмгыять, табигать. Табигать һәм аның кеше тормышында әһәмияте. Галимнәр табигать төшенчәсен төрле мәгънәләрдә куллана. Беренче киңрәк мәгънәсе безнең тирә-ягыбыздагы төрледән-төрле дөнья ул. Бу очрактан рух субстанциясыннан уйлар, идеялар, образлардан, ягъни аң эшчәнлеге тудырган нәрсәләрдән башка бар табигать күздә тотыла. Табигатьнең икенче мәгънәсе кеше эшчәнлегенә бәйсез барлыкка килгән һәм үсеш кичергән бар нәрсә. Җирдә кешеләр барлыкка килгәнче үк терек һәм терек булмаган табигать бик күптәннән булуы мәгълүм. Һәм ниһаять, планетабызның биосферасы, ягъни җирнең тереклек ияләре яши торган тышчасы табигать дип атала. Җирдәге урманнарда, дала чүлләрдә, океаннарда, төче суклыкларда, биек тауларда һәм туфрактан тормыш бара. Табигать кешенең табигый яшәү тирәлеге. Әлбәттә, кешеләрнең башка планетада яисә җир астында катлаулы техника ярдәмендә тормыш өчен кирәкле шартлар тудырылган ясалма дөнья төзергә мәҗбүр булуы кебек фантастик хәлне дә күз алдына да китерергә мөмкин. Монда кирәкле температура, басым, һава әйләнеше шартлары әзерләү кирәк булачак. Кешеләр бу шартларга яраклашып, аларның нәсел чылбыры өзелми калыр дип күз алдына китерсәк тә, ниндидер бик мөһим нәрсә барыбер җыелачагы көн кебек ачык. Америка язучысы Рэй Брэдбериның бер көнендә яшәлгән җәй хикәясендә без ата-аналарны туктасыз яңгыр коя торган Венерага алып киткән, һәр вакыт диярлек җирдән төсләрне кояш җылысын сагынуы турында укыйбыз. Яңгыр туктап торган бик аз вакыт эчендә кояш чыккан тансык сәгатькә балалар Венерадагы яшерен торыкларыннан чыгалар. Малайлар һәм кызлар тыгыз, тере киезгә тәгәрәгәндәй, көлешә-көлешә куе үләнгә ташландылар. Алар агачлар арасында йөгерештеләр, уйнадылар, иң мөһиме, күзләре яшьләнгәнче майгайларына кашларын җыерып булса да, кояшка карадылар, алтын балкышка һәм моңарчы күрелмәгән зәңгәр чиксезлеккә кулларын суздылар. Әлеге гаҗәеп саф кафаны күпкрәк тутырып суладылар. Кинәт бурыннарга, битләргә, иреннәргә берәнсерән салкын тамчылар тамды. Кояшны туман пәрдәсе каплады, салкын җил исте. Балалар астагы өйләренә таба атлады. Иң башлары салынып төште, йөзләреннән елмаю качты. Табигать ул кешегә көндәлек тормышында һәм җитештерү эшчәнлегендә кирәкле ресурслар бирә торган гаять зур байлык. Шарлавыклар, суднолар йөри торган елгалар, урманнар, мәгъдәннәр, металлар, таш күмер, буларны кешеләр актив файдалана. Кеше хәзер әйтик, нефть таш күмер кулланудан баш тарта икән, цивилизация юкка чыгачак. Шул рәвешчә, табигать кешелек җәмгыяте яшәешенең һәм эшчәнлегенең нигез булып тора. Шуңа күрә кешенең социаль асылын һәм аның җәмгыять белән күп төрле бәйләнешләрен аңларга тырышсак, кешеләрнең барлыкка килүендә һәм үсешендә табигатьнең роле, кешенең планетабызда яшәүче башка тереклек ияләре арасында тоткан урыны, хуҗалык эшчәнлегенең әйләнә-тирә мөхиткә йогынтысы турындагы мәсьәләләрне читләтеп узып булмаячак. Кешенең табигать белән бәйләнеше. Рэй Брэдбериның тагын бер хикәясен күк күкрәде әсәрен искә төшерик. Аның геройлары вакыт машинасы ярдәмендә 60 миллион ел ерак үткәннәргә сәяхәткә чыга. Ниятләре динозаврлар аулау. Мондый сәяхәтне оештырган компания беренче карашка киләчәк кунаклары борынгы урманда бер генә тереклек иясенә дә зыян китермәсен өчен барлык чараларны күргән кебек була. Геройларның берсе була фикер йөртә. Без монда очраклы рәвештә бер тычканны үтердек дип күз алдына китерик. Димәк, бу тычканның нәселе өзеләчәк. Ул тычкан җитмәгәннән бер төлке ачтан үләчәк. Ул төлке дөньяга килмәгәннән төрле бүҗәкләр һәм козгыннар кырылачак. Яшәешнең бихисап формалары һәлак булачак. Һәм менә нәтиҗә. 59 миллион елдан соң куышта яшәүче борынгы кеше, ул вакытта җирдә яшәгән 12 кешенең берсе кабан дуңгызының яки кылыч тешле юлбарысны ауларга чыга. Ни кызганыч, җирләрдәге барлык юлбарысларны сатып бетергәнбез һәм куышта яшәүче теге борынгы кеше ачтан үләчәк. Бу кеше исә ул гади бер кеше генә түгел, юк, бу киләчәктә яшәүчәк бер халык. Бу кешенең 10 улы булуы иде, алардан 100 ул туар иде. Шулай итеп, тулы бер цивилизация барлыкка килер иде.
Бер кешене һәлак итүегез белән сез тулайым бер кабиләне, халыкны, тарихны, цивилизацияны юкка чыгарасыз. Әсәрнең әнә шулай фикерләгән герое алдан күргән диярсең. Сәяхәтчеләрнең берсе махсус салынган сукмактан читкә тайпыла да очраклы рәвештә бер күбәләккә баса. Моның нәтиҗәсе киләчәктәге вакыйгалар чалбырында чалыш таба. Геройлар моны үз заманнарына кире кайткач аңлыйлар. Фантаст язган бу хикәя бик гыйбрәтле. Анда табигатькә яшәп килүче бәйләнешләрне ничек ансат кына үзеп булуы һәм моның нинди нәтиҗәләргә китерәчәге ачык сөйләнә. Табигатькә тупас тыкшанучы һәркем бу турыда истә тотырга тиеш. Бөек рус галиме Вернадский киләчәктә планетаның алга таба үсеше, димәк, кешелек җәмгыятен үсешенә дә акыл юнәлеш бирәчәк дигән фикердә тора. Биосфера әкренләп акыл даирәсенә әйләнә барачак. Соңрак ноосфера дигән яңа термин уйлап табыла. Ноосфера дигәндә планетаның кеше акылы эшчәнлеге белән куллашылган өлкәсе күздә тотыла. Бу нәрсәне аңлатасың? Ноосфера чорында кеше табигать өстенә хакимлек итеп, аны тулысынча цивилизацияны үстерүдә буйсындырырмы? Юк, бу чорга аяк басу беренче нәүбәттә кешенең табигатькә мөнәсәбәте үзгәрүен, җәмгыять тормышын җитештерүне, табигать белән җәмгыятьнең үзара ярашып, килешеп, яшәвен тәэмин итәрлек итеп оештырырга мөмкинлек тудырын аңлатачак. Булар чынга ашармы? Анысын вакыт күрсәтер. Балалар, сез ничек уйлыйсыз? Кеше табигатьнең таҗымы? Борынгы кытайлар барлык тереклек ияләренең урынын баскыч рәвешендә кузалыйлар. Үсемлекләр иң аста, балыклар алардан өстәрәк, җәнлекләр алардан да өстәрәк, кеше исә баскычның иң югары басмасында. Ул вакытлардан соң фән югары үсеш кичерде. Әмма эволюцияны иң югары басмасында кеше торган баскыч дип күз аллау бик аз үзгәрде. Кеше табигатьнең патшасы, аның таҗы. Кешеләр дөньядагы үз урыннарын шулайрак билгели. Озак еллар дәвамында мондый карашларны берни дә какшата алмады. Киресенчә, бер артлы яңа далилләр китерелде. Беренчедән, кешегә аң бирелгән. Бу аңа дөньяны танып белүдә алга таба искиткеч көчле ыргылыш ясау мөмкинлеге бирде. Тарих дәресләреннән сезгә борынгы кешеләрнең җирдәге башка тереклек ияләре белән чагыштырганда бик күпкә өстенрәк булуы мәгълүм инде. Алар күмәкләп ауга йөри, уттан файдалана, агачтан, таштан, хайван сөякләреннән эш кораллары ясый. Икенчедән, күп кенә тәгаен күренешләр хакында мәгълүмат туплавы, аны гомумиләштерә алуы кешегә табигатьтә булмаган нәрсәләр җитештерергә, ясарга мөмкинлекләр бирә. Кешеләрнең белемнәре һәм хезмәте белән булдырылган бу икенче табигать, Горький фикеренчә, асыл һәм төгәл мәгънәсендә мәдәният дигән сүз. Өченчедән, барлыкка килгән кешелек җәмгыяте үз кануннарына буйсынып яши башлый. Булар арасында әхлак таләпләре беренче урынга чыга. Кешелек үсешендә бу гаять әһәмиятле адым була. Ул адым ничек һәм ни өчен ясаласын? Шул рәвешле акыл куәте, кыргый табигать кануннарыннан арыну, мәдәният булдыру бик күпләрне кешенең иң өстен зат булуын һәм аның үз яшәеш кануннарына нигезләнеп тереклек итүе, табигатьнең кеше эшчәнлеге өчен ресурс чыганыгы булып турундагы нәтиҗәгә китерде. Тагын кешегә һәрчак икеләнү хас. Бу аның аңлы булуына тагын бер дәлил. Пирамида түбәсеме, әллә чылбырның бер буынымы? Кеше табигатьнең таҗы, аннан теләсә ничек файдалана алучы кодрәтле зат диючеләрнең дәлилләреннән китергән иде инде. Әмма бу мәсьәләләргә башка караш та бар. Кеше гадидән катлаулыга таба хәрәкәт итми. Ул гаять озын үсеш чалбырының бер буына гына һәм кешегә алмашка башка организмнар килергә мөмкин. Бу караш тарафлардары аны исбатларлык нинди дәлилләр китерәсен? Беренчедән, прогресс төшенчәсен кешеләр үзләре уйлап чыгарган. Табигать өчен нинди дә булса максатка юнәлеш алып хәрәкәт итү хас түгел. Ул очракта аны аңлап дип танырга кирәк булыр иде. Икенчедән, гади катлаулы организмнарга бүленеш һәрвакыт чагыштырмыйча гына була. Өченчедән, планетаның палеонтологик ел язмасында хайваннарына алмашка кәлтә сыманнар килүе, аннары аларның да бик тиз генә үлеп бетерүле турында күп кенә язмалар саклана. Кеше табигатьнең чираттагы патшасы роленә дәгъва итүче биологик төр буларак үзенең элгәрләреннән аңлы булуы белән өстенрәк тора, әмма үзенең элеге өстенлегеннән файдалана алырмы ул?
Дүртенчедән, кешенең аңы булса да, ул һәр чак акыллы гамәлләр генә кыла дип әйтеп булмый. Бу аның табигатьне контрольсыз хуҗалык итәргә ярый торган остаханә дип каравында чыгылыш таба. Мондый мөнәсәбәтнең начар нәтиҗәләре хәзердән үк татырга туры килә. Шулай итеп, ике як та үз аргументларын китерде. Кеше, җәмгыять, табигать темасы буенча теория өлешебез тамам. Киләсе дәресләребезгә кадәр.